Сәлем. Әйдә башта коронавирус белән бәйле барлык хәбәрләрне туплап, сөйләп кутылып куябыз, аннары башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстанда хайваннар коронавирус белән авырмый, дип хәбәр итә Татарстан Республикасының Министрлар Кабинеты ветеринария дәүләт идарәсе. Бу хәбәрдә барысы да искиткеч. Россиядә хайваннар коронавирус белән авырмый түгел, Европада хайваннар коронавирус белән авырмый түгел, Татарстанда хайваннар коронавирус белән авырмый. Ягъни мисал өчен сез анда море ягыннан үзегезгә сыер алып кайтырга теләгән булсагыз, сез инде автоматически ул сыерны коронавирус белән авырудан саклап каласыз дигән сүз. Монда бер генә борчу, Татарстанга башка регионнардан күпләп качып хайваннар килә башламаса ярый инде. Шундый бер коронавирустан азат утраучыкка килгән шикелле Татарстанга. Шундыктан миңа калса, просто бер хайван да не спалился. Һәм шушыңа бәйле икенче хәбәр, әгәр дә сез алай-булай шикләнә башлыйсыз икән үзегезнең хайваныгыз, йорт хайваныгыз коронавирус белән авырый дип, сез кичекмәстән Татарстан Республикасының ветеринария үзәгенә хәбәр итәргә тиеш булачаксыз. Һәм үзегез коронавирус белән авырсагыз да, шуннан соң хайваннарны тикшерә башлаячаклар. Коронавирус кемнәрдер өчен тоташ бәйрәмгә әйләнде, әгәр дә моны бәйрәм дип атап булса инде бөтенләй. 9нчы сыйныфларның башта сайлау имтиханнарын бетерсәләр, ягъни сайланма фәннәрдән, хәзер инде бөтенләй мәҗбүри булган математика һәм рус теленнән имтиханнарны да бетерделәр. Була бит ул шундый елы белән дивана сыйныфлар, елы белән акыллы сыйныфлар һәм елы белән фартовый сыйныфлар. Менә 2005 елда туганнар мөгаен шундыйлардандыр хәзер. Ничектер сөйнәм дә алар өчен һәм әз генә көнләшәм дә. Үземне искә төшерәм дә 9нчы сыйныфта. Күбрәк сөйнәм. Инстаграмда Рамзан Кадыровның һәм аның эшчәнлегенә бәйле берничә аккаунтны заблокировать иткәннәр. Инстаграм Фейсбукка карый, Фейсбук Америка Кушма Штатлары законнарына буйсына, Америка Кушма Штатларының Рамзан Кадыровка карата санкциялар бар һәм шуңа бәйле әлеге аккаунтларны үдәлткәннәр. Әлегә Рамзан Кадыровтан һәм аның янәшәсендәгеләрдән бернинди хәбәр хәтер юк, тынлык. Инстаграмны үдәлткәнгәдер инде. Нәрсә эшләп була бу очракта? Менә хәзер мин Рамзан Кадыров булып уйлап карыйм, мин нәрсә эшләр идем? Мин әйтер идем. Чечен халкы. Әйдәгез хәзер барыбыз да Инстаграмны үдәлтәбез. Шул рәвешле без Инстаграмга, Фейсбукка һәм Америка Кушма Штатларына үзебезнең ризасызлыгыбызны белдерәбез. Чечен халкы Инстаграмнарын үдәлтеп ата һәм Инстаграм шундый. Юк, чеченнар. Кайтыгыз. ЛДПР партиясы лидеры Владимир Жириновский Россиядагы депутатлар санын 2-гә киметергә яки ягъни кыскартырга тәкъдим иткән. Мин башта бу хәбәрнең баш исемен укыгач та уйлаган идем, бу Россиядә депутатлар санын киметкәннән ниндидер начар якка үзгәрмәячәк эшчәнлек, киресенчә эшчәнлек сыйфатлырак һәм яхшырак булачак дигән омтылышлардан тәкъдим иткәндер дип, чынлыкта юк икән. Бу Владимир Жириновскийның коронавируска бәйле борчылуыннан туган шундый фикер икән. Заседаниялар вакытында, утырышлар вакытында кешеләр арасында, депутатлар арасында ара 2 метрдан да ким булырга тиеш түгел, ә хәзер депутатлар артык күп, урыннар аз һәм алар артык якын утыралар бер-берсенә һәм шуңа күрә аларны 2-гә киметергә кирәк дип әйткән. Монда мине бер әйбер борчый башлады. Ел азагына таба коронавирус пандемиясы кимәячәк һәм без гадәти тормышка кайта башлаячакбыз дип әйтәләр бит инде күзләргә. Монда Жириновский уже киләчәккә үк шулай коронавирус белән бәйле рәвештә депутатларын санын киметергә тәкъдим итә. Монда шундый хис туа, что коронавирусный, что Жириновский нәрсәдер белә. Һәм коронавирус тиз генә китмәячәк. Һәм ул ялгыш кына менә шулай безгә намекнул. Татарстанлыларга 10 миллион сумга төрле яшелчә орлыклары сатып алганнар һәм аларны төрле районнарга
авылларга таратканнар. Бу Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме буенча эшләнелгән әйбер. Әмма миңа орлыклар тәкъдим итүче кеше булмады. Миңа да орлыклар кирәк. Әйдәгез монда сөйләшеп утырганчы ул турыдан-туры шалтыратып карыйбыз. Бу хәбәрне укыганда анда сайтта Койнар линия номеры бирелгән иде. Менә шул Койнар линия номерына хәзер менә шушында ук шалтыратып карыйбыз. Алло, Алло, исәнмесез? исәнмесез? Мин орлыклар сатып алу түгел, орлыклар алу буенча сораштырмакчы идем. Ничек алырга була? Район кайсы? Балтач районы. Балтачный исполкомына шалтыратыңыз, пожалуйста. Турыдан-туры шунда сөйләшергә кирәк Да, индеме? да, райондан алдылар уже. Ярый. Рәхмәт. Сау булыгыз. Димәк, бу номерга нәрсә эшләргә кирәк дип аңладым инде мин. Бу номерга шалтыратканчы турыдан-туры үзегезнең районның исполкомына шалтыратырга кирәк. Ул татарча сөйләште. Респект. Хөрмәт. Мин орлыклар алачакмын. Минем орлыкларым булачак. Бирсәләр, калган булса, балтачлар инде бик үлгер булып алып бетермәгән булсалар барлык орлыкларына, минем дә орлыкларым булачак. Орлыклар белән хәл иттек. Бу атнага хәбәрләр тамам. Шуның белән шул. Сау булыгыз. Без киттек. Минем исемем Гүзәл һәм минем телефоным калган.